Хат ебәрдек Оренбург калахыннан, калахында гөләмәләр арахыннан. Хөрмәтле атаема 100,000 сәлам. Күңеле хынык, аккош, шыңкар балахыннан. Хөрмәтле атакаем, һезгә сәлам. Һезләргә сәламдән һуң ошо каләм. Бернисә күңеле хынып хагыш язды. Зорланып бер мусафир мулла бабам. Атакаем, килешмәне эшең артык. Без кайттык, һезне хагынып күңел тартып. 13 елда бер кайтып күңел хынды. Инде безгә тереклектән үлгән артык. Үпкәм шул мөрәвәтһез атабызга, әсәбез гаҗәп хәл көтә безгә. Без бисара дуасы инек барсабызга, үзегезгә, ата-баба, өләсәбезгә. Атакаем, инде һезгә юк бүтән һүз. Был дөнья малына туя алмай күз. 13 елда бер кайтып үз итмәнең. Инде хагынып кайтырдай булманык без. Күп гаҗәп бул сифатлы катып калмак. Һезгә еңел булса ла, безгә калмак. Без дә бит варис инек, түгел үгәй. Һин безләргә ата инең, түгел калмак. Гомеребез я бер көн, я бер айлык. Күңел етһә, уйланмас ярлы байлык. Безне бер мәстәк хәтле күрә алманың. Була алманың безнең кашта яңгыз тойлык. Сиратка мәркәп булмаһын көрән атың. Белә алманың үзең һин галәмәтең. Һәр хәлдә бер атка гына торышбыздыр. Без дә бит ир-егетбез, түгел катын. Абруйһыз калганы юк озын морын. Һис касан кул булмас коры морын. Ат та булыр, тун да булыр, без булмабыз. Имен булһа, кире кайтыр туры айгырым. Безләрдән артык икән һезең турат. Бер бөртек туры атта һезең морат. Безләрдән бер ата тирен кызгандыгыз. Без дә һезгә бала инек, түгел брат. Йортым тип кайткан инем хагынгандан. Вәгъдә шул иркен ердә табылгандан. 13 елда бер кайтып озатмаган. Күземдән канлы яшьте агызгандан. Һезгә әйтмәй, кемгә әйтәйем, эй солтаным? Кызылалыр көйә-көйә йөрәк майым. Ертелмәс еренә йетмәй калды. Бәхил бул инде бездән мехрибаным. Сәламәт, имен торһын баш малыгыз. Мал булганда юк һезең арманыгыз. Алтындың кулда барса, кадере булмас. Табылмас мең тәңкәгә мыскылыбыз. Кадерле йорт өсендә булһын башым. Галимга күңелдәрең ник аумаһын. Хандугас козгын менән бергә булмас. Юнһеҙҙәр кайҙан белһен ир сауҙаһын.